итәчәкләр әле. Аерым алганда, менә бу бәйрәм көннәрендә безнең үткәрә торган иң зур мероприятиебез ул Габдулла Тукай һәм Төрки дөнья дигән халыкара фәнни-гамәли конференция. Бу конференция 25 апрель көнне Корстон үзәгендә булачак. Без журналистларны шунда чакырабыз. Иртәнге сәгать 9-дан әлеге конференцияга килүчеләрнең регистрация башланачак һәм журналистларга шулай ук Тукай иҗаты белән кызыксынучы һәр кешегә танышу өчен анда презентациялар, төрле күргәзмәләр эшләячәк беренче катта. Сәгать 10-нан конференция эше башланып китә. Без сәгать 10-нан сәгать 1-нче яртыга кадәр конференциянең пленар өлеше булыр дип уйлыйбыз. Инде сәгать 2-дән сәгать 5-кә кадәр 3 секциягә бүленеп, Тукай иҗаты хакында сөйләшү, Тукай замандашлары хакында сөйләшү дәвам итәчәк. Без бу конференцияга зур кунаклар көтәбез. Аерым алганда, менә бу конференцияны оештыручылар исемлегендә Татарстан Фәннәр академиясе гына түгел, монда Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы да, Татарстан Республикасының Фән һәм мәгариф министрлыгы да һәм шулай ук Халыкара Төрки академия штаб-квартирасы Астанада, Казакстанда урнашкан Халыкара Төрки академияда бар. Бу аерым алганда менә безнең уртак зур бер проектыбыз һәм без бу проектны Габдулла Тукайның Төрки дөньяга булган йогынтысын, Габдулла Тукайның Төрки дөньяда өйрәнелеш дәрәҗәсен тагын бер кат күздән кичерү һәм төрки халыкларны зур бер уртак бәйрәме итеп уздыру хакында сүз алып барабыз. Һәм ул шулай килеп тә чыга. Безнең монда чакырылган кунаклар, килә торган кунаклар арасында Халыкара Төрки академияның президенты, академик Дархан Куандык улы Кыдырали бар. Аерым бер төрки дәүләтләренең Азәрбайҗан Милли фәннәр академиясының вице-президенты Иса Хабибәйле, Кыргызстан, Төркмәнстан, Башкортстан фәннәр академиясының президенты, Кыргызстан, Төркмәнстан кебек дәүләтләрнең милли академияларының вице-президентлары һәм төрки дәүләтләренең шулай ук Россиядагы төрки телле субъектларда яшәп килүче тел, әдәбият, тарих институтларының директорлары, күренекле галимнәр, филология фәннәре докторлары бар. Һәм алар менә шушы зур дәрәҗәле форумда үзләренең генә түгел, бәлки шушы төбәкләрдә эшләп килүче фәнни үзәкләрнең Тукай иҗаты, Тукай заманы, төрки әдәбиятлар хакындагы соңгы елларда алып барган эзләнүләренең нәтиҗәләрен безгә дә тәкъдим итәрләр дип ышанабыз. Шулай ук менә бу форумга килә торган кунаклар, алар Тукай иҗатына караган аерым бер басмалар, журналлар, китаплар әзерләп алып киләләр. Булар хакында да форум барышында журналистларга карарга, күрергә, танышырга һәм үз укучыларына хәбәр итәргә мөмкинлек булыр дип уйлыйбыз.